Күктәге фәрештәләр генә ашамый диләр. Ә безнең халык ашаган, ашый һәм ашаячак. Сәлам дуслар, ТМ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм безне бүген тәмле сыйлар өчен дип инде студиябызга килеп җиттеләр. Яшь популяр җырчыларыбыз Башкортстанның Бәләбәй кызы Гөлназ Батталова һәм Башкортстанның Буздак районы гите Алмаз Хасанов. Алмаз, сәлам. Хәерле көннәр. Гөлназ, сәлам. Алмаз, Гөлназ бүген җитә рифмага әйтеп тора. Я, ниләр алып килдегез? Бүләкләрме? Иң беренче мин күрсәтәм. Яра. Менә бу альбом сезгә өр-яңа һәм инде яңа еллар белән сезне менә сезгә шундый кыткылдап торган бер әтәч. Әтәшме бу тавыкмы? Әтәч. Тауық бит. Миңа калса тавык кабик, тавык кабик. Бу тавык ба әтәшме? Бу тауық. Бу тавык. Ярар, символ. Әтәш дип сатканнар аны. Әтәч дип бирделәр. Яхшы. Әтәш булсын. Дискада безгәдер бит. Әйе. Матур яшьләргә тырыш дигән. Рәхмәт. Минем бүләкләр бар бит. Синдә бүләгең бармы әллә? Менә шундый бүләкләр. Син бит ашарга яратасың. О! Мин сәяхәт итәргә яратам һәм һәр вакыт сәяхәттән мин төрле бүләкләр, әйберләр алып кайтам. Һәм менә бу бүләк, бу 1965 елда юк, бу быелгы. Италиягә барып кайтканны. Бу Сочидан бүләк, бу варенье шишек. Менә. Бу бик интересно шундый. Аның бик шундый үзенә күрә үзенчәлекле тәме була. Бу контрабанда. Бу Франциядән санкцияле сыр. Ул шундый специфичный исе, но ул тәмле. Бу нигә күгәргән сырмы әллә бу? Сыр камамбер. Камамбер. Yes. Yes. Thank you. Oui. Зур рәхмәт, бу сыр инде бүген юкка чыгарды белән бу вари белән. Чәй эчәрбез. Бу әтәшнең йомыркасын без бүген атып монда бер тәбә ясарбыз. Кунаклар килде, бүләкләр алынды, тәмле көрәшебез башлана. Әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйк. Аңар өчен мин бүгенге кагыйдәләрендә аңлатып узам. Бирелгән ризыклардан, азык-төлекләрдән дип әйтәбез без. Сез нәрсәдер әзерләргә тиеш буласыз. Инде табынның түрендә балкып тора инде маяк кебек әлеге тавык. Сиңа бер тавык, бәрәңге, анысы бәлкем гарнир булыр. Арасында инде яшелчәләр, беразны яшелчәләр. Шулардан сезгә нәрсәдер берәр кайнар ризык һәм берәр төрле салат ясарга кирәк. Әйдә, карт бланш бирәбез инде Алмазга. Ярар. Әгәр улай дигән бер төрле ризыкны син аны пешерә алмыйсың, яме? Кабатланырга ярамый. Әйдә Алмаз. Мин инде тавык кыздырам бүген һәм инде бәрәңгеләр белән мариновать итеп бергә куям. Үзем дә яратам, пешерергә дә яратам һәм инде хөрмәтле телевизор. Нигә духовкада пешерәсең? Әйе. Тавыкны туракламыйча бөтен килеш. Әйе. Әйбәт. Нәрсәгә дурка, фольга, булай гына. Фольга белән куям. Фольга белән. Әйе. Әйбәт. Салат. Салат инде үзебезчә, җиңелчә генә, авылча. Аңлашылды. Помидор салаты. Помидор һәм Ягылназ. Син нәрсә әзерлисең? Мин әзерләм тавык. Ул була тавык медово-горчичном соусе. Һәм картофель айдахо. Айдахо. Ул картошка по-деревенски кебек. Матур һәм тәмле. Һәм салат. Тәмле һәм ямле. Һәм салат була узбек салаты ачичучук. Ачичучук. Аны сөйләгән аңлата? Ачичучук. Үзбәкчә беләсеңме әллә? Юк. Ачичучук. Нәрсә аңлата? Ансы инде ачичучук. Мин сезгә уңышлар теләп калам. Нинди ярдәм кирәк булса, мин һәр вакыт монда. Сөйләшеп, аралашып, нәрсә пешереп, алдагы минутларны үткәрәбез. Инде әйтергә кирәк, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт заводы Ашык акционерлык җәмгыяте сезгә әсәр пешерергә, кыздырырга ярдәмгә киләчәк. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Спонсорыбызга зур рәхмәтне әйтәбез дә, әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Тавыкка тотынасыздыр инде беренче, Алмаз. Син нидән башлыйсың эшеңне? Иң беренче тавыкны ярам. Анасын инде артык әйберләрне әзрәк кисеп куям, матурлыйм. Һәм инде үзенең приправаларын, ләрен бутыйм. Тәмләткечләр. Ярар, Тавык
Senin tavuğun işleyecek. Минем Bek motor yata. тавыгым аны ярга кирәк. Син миңа булышасыңмы? Yok. Чөнки мин бит кыз кеше, бу минем өчен Нишләргә кирәк? Ярыга кирәк. Әйе, кисәбез. Әмілі әгер де яныңда мен болмасам, кім болыша сеңа, бар ма? Алма. Сенің яныңда болыш, йо, мен үйде, деп Үзем инде просто ул озак була. Зақ болай ма, сен бек зақ баташасың. Әйе. Әні сәрбе ярасын, секаторлары берді. Юк, минем зур нож. Менә, кстати. Ана да зор. Әйе. Зорысың да. Ярар, бүгін бит инде біздің ескіше яңа ел деп әйтейік. Яңа еллар узды, 2 атнасы узды. Я, сөйләгіз, қая қаршы алдығыз, нәрсә эшләдегез? Минемчә, яңа ел гаилә бәйрәме һәм мин әлбәттә үземнең гаилә белән каршыладым яңа елны. Минем туган ягымда ул Бәләбәйдә. Шунда қайтты. Әйдә. Әйбәт инде. Әйе, анда минем бабаем яши. Минем туганнарым яши һәм Күңелле булды инде. әйе, күңелле, анда без бозлы горка ясадык, балалар белән уйнадык, племянниклар белән бик күңелле булды. Шундый. Яңа ел бәйрәме яратасызмы буны? Мин яратам. Бик яратам. Матур Ана, кусочкалар. да, мазда, сәсәр. Булсын, яме? Мин Син кыш айга хат язадыр ма бәләке чакта? юк. Мин Нәрсә белән бәйле ул? чөнки минем бөтен хыялларымны кыш бабай түгел, әнием. Ин тормышлаша. Син аны беләдер инде так. Мин беләдерим. Һәм уйнадым инде, әни Әни инде минем кыш бабайда кар кызыда. Һәм тылсымлы теге феялар була бит. Ансы да әни дип шулай. әйе. Ярар, фурсаттан файдаланып әниеңә инде. Сәлам дип барасың. Әни. Әни, сәлам. Сәлам, бабаем. Бөтен җирдә. Ама синең хәлләрең ничек анда? Аллаға шүкір болады. Яхшымы? Карар, алмаз өчен быелгы ел бик күңелле вакыйгаларга байылган, тормышында иң мөһим вакыйганың берсе дип әйтик, ул да булса аның улы туган. Әйе, малай туды. 6 декабрь Исеме көнне ничек кыштабыз? Булат. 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 Сені адаш. Йо, әлбисә күбрәк әйтәм, 6 декабрь көне минем әнинең туган көне. 6 декабрь көне бик яхшы кешеләр туа ди. Әйе. Я Булатның Мин, әнисе, я конечно- үзенә Булат дип исем кушалар. Мин, конечно, 2 июльдә туганмын, но мин тоже. Миндән аша кеше түгел дигән. Я котлыйбыз сине, әле син яшь. Рәхмәт. Әти, әле шулай бит. Ничек соң менә, ничек инде хисләр? Быйыл инде яңа еллар бик яхшы узды. Менә чыннан да әйттек, шатлыклы хәбәр. Һәм инде шулай да мен инде яңа елда авылга кайтырга туры килде. Гаилә белән. Ни өчен дигәндә, хатын бәби тапкач инде мен аны авылда калдырып тордым. Шуңа күрә теге сыра юлга чыгарга Куркуны әлбәттә, Куркыныч, бураннар, неләр. Шуңа күрә берәр ай авылда торырга дип уйладык инде. Шуңа күрә яңа елларда бик яхшы гына авылда Матур гына гаилә белән, Гаилә белән, малай белән. әтиәннәр белән, малай белән бергә бәйрәм иттек. Нәкъ менә бала чактагы кебек инде. Әйе. Ярар. Өйләнү синең шулай әле күптән түгел булган дип әйтик, берәр ел. 1 ел 19 декабрьдә 1 ел булды. 19 декабрьдә. Әйе. 30 декабрьдә 1 ел булган, 6 декабрьдә әйе. баладан туган бит ничек? Барысы бик яхшы дип. Әйе. Я гаилә тормышы авыр түгелме? Ошыймы әлегә? Әлегә ошый, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Ага. Пешерүләргә килгәндә Пешерүгә килгәндә- син үзеңне сине кухняда күреп Пешерүгә килгәндә дөресен әйткәндә булак, менә 1 ел эчендә әле аша пешергән юк иде. Менә өйләнгәч инде гел хатын минем мектепне пешерә. Шуңа күрә гел хатынга урысча әйткәндә доверие итәйдем инде. Әйе. Шулай ук Гөлназ әйтмешле, итләр кискәндә булыша идем инде. Хәзер күбрәк Дөрес. кешеләр туры килә инде. Ну әлеге Ярдәм вакыт. итәсең. Әйе. Молодец. Әлеге вакытта Шуны яраттык. ул малай белән булышканда миңа пешерергә туры килә. Я Алмаз синең тавыкның инде маринадладың, шулай бит? Әйе. Сеңсен. Суладың, хәзер менә теге тәмләткечләр, майонез белән. Майонез яратасың акырысы, Жәлләмәдем. Жәлләмәгәнсең, яхшы. Бу бераз гына сеңсен. Әйе. Кырыйгарак алып куйбыз анчыкка. Син хәзер Бәрәңгене. бәрәңгене ишетәсең. Бәрәңгене шулай ук майонезлар белән, ниләр белән бутыйм. Әйе, тәмләп ясалаш үттек. Мин яратам. Кисәкләрем бик кичкенә әйтмә. Синең дә бәрәңге. Почти әзер. Кара. Менә Гөлназны күрәсеңме? Гөлназныкына бераз иррәк булсын, яме? Ярый. Аныкы бер төрлерәк, синеке бер төрлерәк булсын. Бераз гына зуррак. Я.
Ya инде бәрәңгегә дә керештек. Синең бәрәңгене, аха, быйрак турысың да? Ярар, ярар. Әйдә сезнең гаилә турында сорашып алыйк инде. Синең гаилә әти-әниләр, абыйлар, апалар, бер туганнар. Без гаиләдә 3 бала. Абый һәм аба бар. Син төпчеге инде? Мин төпчеге иң еракта. Алар барысы шуна баш. Алар барсы да башкасына Туймазда. Аха. Шул. Я. Әти-әниләр, мукта ашык кешеләрме? Абый, апа бармы? Син генәме анда өйдә? Гаиләдә әйтеп бер җырчы. Гаиләдә дөресен әйткәндә барыбыз да җырлыйбыз без. Булай теге табыннарда, бәйрәмнәрдә барса җырлый. Әти инде элек гармунда уйнап җырлап, менә бәйрәмнәрдә шулай йөргән инде. Хәзер кайда эшләр инде өлкәдә алар? Әти-әниләр авыл хуҗалыгында эшләделәр. Әти инде гомер буе шофер булып эшләде. Инде әни ничек әйтергә икмәкне инде завскат. Икмәк склады сала. Әйе, складында эшләде. Ничек пешкән икмәкләрне саклар дим әле ул складта. Кызык. Йә, пешкән икмәкләрне түгел, теге бодайлар. Ул да аңлашылды. Авыл хуҗалыгына дигәч. Әйе. Димәк, син алайса профессиональ, музыкаль белемле бердән бер бала инде. Әйе. Гаиләдә, нәселдә. Әйе, нәселдә. Гөлназ, Әу. сезнең хәлләр? Булат, рәхмәт сиңа, бик матур, бик әйбәт кискәнсең. Вообще. Молодец. Тырыштым. Әйдә без моны хәзер маринатлап куйык. Әйе. Күрәсеңме? Алмазның инде тавыгы маринатланган. Син бит әйттең монда баллы, горчицалы, Әйе. бер атнашма кирәк була дип. Буламы ул, бармы? Ясыйбыз маринад, Маринад өчен алабыз. горчица. Син теге шундый ачы белән атасыңмы әллә? Әйе, яратам. Син? Миңа да бик ошый. Яратасыңмы? Әйе. Теге нирәк булса, борычлырак булса, бераз Борыш та бар. Бераз авызны яндырып алса, шәп була инде. Тата менде кирәкмәсә дә бурыч итеп куям. Кирәкмәсә, юк, борыч бузмый бит бер качанда. Әйе. Суганнарын эре кисәкләр белән турагансың. Күрәсеңме? Кисәкләр. Сезнең гаиләдә Минем гаиләмдә кем җырлый менә синнән башка? Кем бер музыкага? кем дә, мин генә. Үзең генә. Мин генә, я әнием главный бухгалтер. Хәзер инде әниемнең үз фирмасы бар. Ваш бухгалтер дип атала. Ваш бухгалтер. Бухгалтер. Мөрәҗәгать итегез. Телефон номеры 89195. Шаллада яши ул. Яшьлы шәһәрендә. Гөлназның анысы сорар. Дебит белән кредиттан туры килмәсә. Һәм минем бер туган абыем бар. Ул миннән 4 яшькә аларак. Ул нәрсә белән шөгыльләнә? Ул автомобильләр белән шөгыльләнә. Аның исеме бик интересный исем Арвид. Арвид? Арвид, әйе. Бу машина исеме? Юк. Абый исеме? Абыемның исеме. Абыеңның исеме? Орбитме, Арвидме? Арвид. Арвид. Әйе. Батталов Арвид. Арвид Зарвилевич. Зарвилевич. Әйе. Менә бит, Бу Әле махсус тырышсаң да алай булдыра алмассың. бу исемен аңа Нәрсә аңлата ул Арвид дигән исем? мин белмим. Нигә кызыксың Мин аны белмим, ул? но ул фильм исеме. Белмим, бу исемен аңа әтибез. Әтигә фин сугышына кайткан бабай диде. Өйрәтеп калдырган. Кызык, бик үзенчәлекле, бик оригиналь исем. Әйе. Я, Миңа шәй һәм минем дусларым, кыз дусларым да Ул өйләнгәнме әле? ул өйләнгән, әйе. Аның Сырда, Арвид белән таныштырмассың дигән инде юк. Арвид инде аның- камытлы. хатыны бар, Ләйсән исеме, бик Нормальный исем. Ләйсән. Ну, сиңа. Менә бит, тапкан. Молодец, Арвид. Так, маринад. Вот Тик асалдың дип, юкмы, җитәме? ас, майда карыйбыз. Хәзер булгатабызмы шунда барсын? Хәзер безгә кирәк май. Майда салабыз менә. Әзрәкне салабыз инде. Алмас инде. Эшләр Менде барамы? бара, Аллага шөкер. Бәрәңгене маринад иттем дисәм дә була. Майны күп салган. Ну сез Майны Оho. кирәк шул. Кара әле. Бик тиз Диетик эшлисең. ризык була икән бу. Син тавыкны маринадлаган әлеге сәлбетик маринад белән әйе. майонез һәм тәмле шул бәрәңге суганда шул. Әйе. Тагын кирәк. Аңлашабызмы, ничә дәбез хәзер? Хәзер инде мин бәрәңгене көймәсен өчен, теге тәмле булып пешсен өчен мишкә тоттырам. Капчыкка. Капчыкка салабыз әйе.
Арыш капчыгынамы? Yok, arka kapçığa değil. Özümüzün Карталап келмедим анда арыш капчыгы. özümüzün kapçığa. Бу неге рукав була не Evet, ruka bulay. Там что пешеребез. Ayı. Тауыгын фольга белән. Tavukunu fayga bilen. Син тутыра тора акырынлап, яма. Ярый. Акырынлап, җайлап, Рахмат. ипләп бу эшне башкар. Мен инде хәзергә үзебезнең спонсорыбыз турында да беренче сүзне әйтеп узармын. Әлеге ямлы, матур, нурлы аш мәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә. Журналистлар урама 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә без зур рәхмәтләребезне җиткерәбез, белдерәбез. Шулай ук безнең тагын бер спонсорыбыз бар, Indigo компаниясе. Күрәсезме анда мотор шәмәләр? Гөлназ, син ашыймы? Инде бармы дигән? Юк, Бит мен- кызлар язган шундый мотор биләр, а? Ялтырап торган бирдәр. Менә аларны безгә Indigo компаниясе килеп куйды. Indigo компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм элмә такталар да ясыйлар. Аш-су бүлмәсенә һәр вакыт теге менә крессы килеп торсын өчен мөрәҗәгать итегез Indigo компаниясына. Indigo компаниясына зур рәхмәтләребезне шулай ук белдерәбез. Инде сезнең ярты эш эшләнде дип беләм мин. Әйе. Хәзер маринациясында моны Әйе. узатасың духовкага. Син бәрәңгән инде тутырасы әйтеп турабыз. Kişir salabız. Биш. Кишер дә салат. Ayı, pişsen şunda. Кишер булганмы аны беләм. Yok, bulatmış ana. Яра, бик кызыклы була икән әле бу. Синең рецептың бик кызыклы. Бу бит гарнир булачак безнең, шулай Әйе. бит? Тегесе сюрпризик. Ярар, нәрсә килеп чыкканын әлеге тәмле көрәшнең дәвамын күрербез берничә минуттан. Ә хәзергә TMTV каналында реклама. TMTV каналында тәмле көрәш дәвам итә. Һәм бездә кунакта Гөлназ Баталова белән Алмаз Хасанов. Бүген тавык пешерәләр, тавык кыздыралар. Алмазның тавыгын инде без реклама барган вакытта шундый фольга эченә урнаштырдык. Үзенең бәрәңгесен майонезлап, шулай ук тәмләткечләр белән, һәм инде хәтта кишер дә салып, мондай рукав пакет эченә салды, ягъни һәм без аны озатабыз. Духовка ачып бетер хәзер. Әйдә, бисмилла әйтеп пешеп чыксын дип. Миңа калса бер ярты сәгатьтә хәтта пешеп чыгарган. Алмаз. Син хәзер Meyindika salatta. җиң сызганы бәе. Salat. Бик авыр Иң салат авыр. катыган. Иң авыры салат катыган. Синең эшең бик җайлы булды бүген. Гөлназ. Мин хәзер картофель айдахо өчен айдахо өчен маринад әзерлим. Почти әзер. Укроп та турады ул монда. Әйе. Төрле тәмәткечләр, үзеңә белә торган тәмәткечләр, сирен шишмин дип. Һәм анда күреп торасыз, Гөлназның тавыклары шулай ук инде пешергә үз вакытын көтеп торалар. Гөлназ, Әү. син бит кайда гына булмаган, кайда гына йөрмәгән, нәрсә генә эшләмәгән, бу әлбәттә яхшы мәгънәдә. Музыкаль белемнән тыш син инде модель әле, шулай бит. Моделинг ул эшлисеңме син, ул модель агентлыгы дип анда язлар менә. Модель дип. Булдымы ул синең булды әлбәттә. үткән тарихыңда дип әйтик. Әйе, ләкин ул минем хобби. Хобби ул. Минем төп эшем, яраткан эшем ул җырлау. Һәм инде мин бит быел ГИТИСны тәмамладым Менә Мәскәүдәге. әле битмәмәй. ГИТИС. Әйе, һәм мин профессия Актерлык. буенча актриса театра кино. Хәзер дипломированная. Кыйбаттыр бит инде ул. Кыйбат. Ну кыйбат монда белем алу. Бу коммерция сире. Гөлназның үзенә язабыз ВКонтакте, Инстаграмында. Теге личкага дип әйтәбез без. Да сайтта барысы да бар. Шулай сайтында. Ачыктан ачык. Я актер. Анишә Мәскәүдә калмадым. Ул бит инде актер, без бит инде. О, Мәскәү артистлары. Кайсы бирләре дә Америкада эләгәннән соң. Әйе, Мәскәүдә мин Казанны бик яратам беренчедән. Мәскәү ул бик зур шәһәр һәм бик суетлы шәһәр. Кызыгыла дип инде без. Әйе. Кызыгыла. Казан ул шундый яшәү өчен, гаилә кору өчен монда бик Уңайлы, бик җайлы шәһәр. әйе, шәһәр. Ул бик зур да түгел, бәләкәй дә түгел. Шундый мегаполис развивать итә. Һәм миңа Казан бигрәк ошый. Һәм минем төп эшем инде яраткан эшем әйттем бит инде ул Казан белән җырлау. Әйе, ул минем максат. Ул татар җырын татар халкы гына тыңламасын, башка төрле милләтләр тыңласын дип. Һәм Башка милләтләр тыңлыймы безнең татар җырын белән? Сез күптән түгел Франция булып кайттыгыз. әйе. Дип әйтик без. Франциядә мәдәни Татар мәдәнияте көннәре булды анда. әйе, беләсең.
Һәм анда без делегация белән бардык 100 кеше. Сен ямлы төркеме белән? Әйе, без кызлар белән бардык, анда татар халык җырын син сазыңны уйнадың, 4 тавышка җырладык. Һәм анда бик күп кеше, татарлар да анда бар. Французлар да безнең концертка килделәр һәм Пьер Ришар. Пьер Ришар килмәде. Патрисия Кас Патрисия көттек. Кас. Бәлки килмәде. Юк. Акса килмәде. Юк. Һәм бик шатлар ничә җырлаган. Әйе, әлбәттә. Бuna сөйләгәндә эшләмисең? Һәм менә бу минем өчен төп максатым ул Татарстанны Татар җырын инде димәк күтәрү төрле. Әйе. Шуңа күрә Москвага китмәдем. Әйтергә килмәдем. Шын милләтпәрвәр, ватанпәрвәр бала икәнсең син. Кызы җитәме? Юк. Әйдә, азат Булыш итегез. миңа, пожалуйста. Гөлназ, булышыргамы? Әйе. Кыз кирәк. Әзрәк кыз кирәк. Кыз дигәннән без. Шулай да берәр резюме калдырдыңмы син анда? Мәсәлән, андый-мондый берәр кинога, сериалга, кастинг булса, нәҗәле катнашмасын инде. Минем бар агент. Вау! Һәм әйе. Һәм 007? 007 түгел, конечно. Актерларда үз агент булырга тиеш, һәм минем дә бар, һәм мине кастингларга чакыралар, һәм мин булдым, һәм 2 фильмга да роль мине сайладылар. Бәлки мин беренчедән бара алмадым, икенчедән үзем теләгем булмады. Әйе. Менә шуңа. Но анда бик зур рольләр түгел пока, конечно. Шуңа күрә. Күрнәсең дә бик ватан сугышы турындагы кино, күрнәсең син аталар снайпер. Сиңа матур җырларга кирәк. Ай. Алмаз Михаил. Аллаға шөкер. Эшлейбез, авыр эшлейбез. Авыр сәгать эшлейбез. Бик авыр күреп торам. Җырлар җырлыйсыз. Җырлыйбыз. Альбом чыгаргансың ана. Альбом, әйе. Бу беренче альбомың син, тәүге альбомың. Әйе. Менә сине гомумән халыкка таныткан, сине менә Алмаз Хасанов дип белдергән нинди җырын әйтә аласың? Клиплар инде алар бишау минем. Но иң яхшы кабул Күңелгә иткән. якыны менә халык бик каты кабул иткәне. Ике алар. Сагынам. Туган якка башланган инде. Туган як турында клип. Һәм инде сагынуымны беләм. Икесе сагынам. Сагыну белән. Әйдә, берсе җырлап сөтәрбезгә. Берсе туган якка, берсе инде мәхәббәт турында. Берсе мәхәббәткә сагын. Шуңа күрә мин туган як турында ул сүз. Әйе, туган якны сагыну турында бар. Әйе. Хәтирәләр белән күңел тула, искә алсам бала чагымны, үзәкләрне үзә мизгелләре, бик сагынсам туган ягымны, сагынам мин salkın şişmelerini, bulunların tuğan yağımının, şalgımın tınlap ağaylarga, eğreni taşıp yergen şağımını, eğreni taşıp yergen şağımını. Ой, молодец. Вот, булдырасың. Бик каты. Молодец. Шешерер атып бөтен укропларын төрле якка. Ай. Тавышың матур. Әйе, көчле тавышлы белән. Афарин, әле концертларны оештырып җирсеңме? Концертлар, әйе. Инде Аларда үз якларыгызда. Әйе, Башкортстанда. Күбесенчә Башкортстанда. Монда әле авылларда гына инде. Кайчан Казанда була? Казанда былтыр бирдек. Филармония түгел, Декалинда. Аллага шөкер, әйбәт кабул иттеләр. Андый-мондый икенче концерт эшләр булсаң, Гөлназга әйт. Алла берсе. Гөлназ ул килгәле ушулай концертларга. Әйе. Ул белән сәхнәдән тамашачыдан утырганда чыга да шулай иттереп. Чыгып басадан җыры да башлый. Әйе, бернинди әзерлек эшләй бит Гөлназ. Әйе. Әзерме инде бу безнең бәрәңге белән тавык? Әзер. Әзер. Инде акчасы килә башлады моны чынлап та. Инде. Бисмилlah әйтәбез дә сатабызмы? Әйе. Гөлназның тавыгы белән бәрәңгесе шулай ук җылы якларга китте, юл тота дип әйтелде. Була бу. Я безнең тавыкларыбыз пешә торган, инде сез әйдәгез салатларга керешегез. Салатлар бик җайлы булса да,
Һәрхәлдә алмазлык эше дип күрәм мин. Синеке ашуха шәпәше. Ачи-чучук, үзбек салаты. Ачи-чучук. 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 Ул Ачи-чучук. идеаль пловка килешә. Бүген плов пешермибез, конечно. Юк. Ну, ул тавык белән дә тәмле була. Мин аны тауык белән бик ачи-чучук дип ашыгам. Хәзер вот Күрсәтә мин бар аңламадым, бәлкем ашаган бардыр мин аны. Бардыр. Менә белмим дә ачи-чучук. Разали, мин сезгә хәзер берәр мәкаль әйтәм. Берәр мәкаль генә сезгә әйтәм, татар халык мәкале. Мин әйтәм беренче өлешен, сезгә икенче өлешен дәвам итеп бетерә кирәк. Яме? Күңелле җавап бирсәгез дә була, үзегезнең вариантларны, кызыклы вариантларны монда сезнең мәкаләләрне белү тикшерми, монда кызык өчен генә бу. Шәне таный бит. Мәсәлән, Алмаз сиңа бик җайлысын бирәм мин. Шәйнәгән синеке түгел. Дәвам итеп бетер әле. Шәйнәгән, Юк, шәйнәгән синеке түгел, Болатныкы. Юк. Буда Булат бәйле түгел. Шәйнәгән синеке түгел, нәрсә менә синеке? Шәйнәмәгән минеке. Шәйнәмәгән минеке. Логично бит. Син ничек итерең аны? Шәйнәгән синеке түгел, менә татар халык мәкале башында. Конкрет менә синеке бер кеше турында күзалланасың. Шәйнәгән синеке түгел, йоткан синеке. Әле шәйнәдем дигәчтә бу ашадым дигән сүз түгел, әле йоторга кирәк. Әле йотканчы ризык синеке түгел. Синдә калды. Шәйнәрлек Ну, булса бүген. шәйнәгәнне тоже бит ителмәсен, кире шәйнә булмый бит инде. Шәйнәгән неме? Кире чыгарып була. Гөлназ, Әйе. сиңа бик җайлысын сөйләдем. Тагы да җайлырак. Мәсәлән, иртәнге ашны ташлама. Ну, яисә, анда тирәкле. Иртәнге ашны ташлама. Кичке ашны. Калдырма. Кичке ашны Кичне ашны. хашлама. Кичке ашка хашлама. Менә шулай. Ну, син бер хәрефтә генә языштың. Кичке ашны башлама кирәк. Бер хәрефтә генә языштың. Минем кызрак. Синеке кызыгая. Иртәнге ашны ташлама, кичке ашкылап хашлама. Яңа татар, үзбәк, Кавказ дебетик мәкале килеп чыкты. Син гомумән үзең менә диетлар тасымы? Юк. Син ябык. Мин ябык түгел, мин стройный булат. Кемдер әйтә, ябык, кем әйтә, нәзек, нечкә билле диләр инде. Нечкә билле. Андый чиракта. Неужели син бер диета тотмыйсың? Юк. Алдама. Алдамыйм. Спорт. Да, спорт. Спорт һәм яхшы генетика. Әниемә рәхмәт. Әни инде синеке бик шундай тиз буйлы. Әйе. Ну, спорт әлбәттә ул бит сәламәтлек өчен кирәк. Для тонуса. Менә. Һәм танцы, һәм вот яңа елдан соң мин тодос бию Төркемнә йөри башладым. Әйе. Һәм минем шундый хыялым бар, сәхнәдә биергә, җырларга да шундый кызык номерлар куярга. Һәм менә Син бу хыялын тормышка ашыра башладың. Әйе. Тодыста авырмысың? Авыр әлбәттә. Авыр. Ул атнаганчы да. Нашый 3 тапкыр. Бик ашый анда бик профессиональ педагоглар. Төрле Анда теләсә кемне кабул итәрме шулай менә? Белмим. Мине кабул иттеләр. Менә мин урында мин бийске, Алмаз ва икебезнең бийсе килде. Ну, анда иң олы группа ул 21 яшьтә. Так что мин дә сине Без алмыйлар инде башында. Миңа түгел, син дә эләкмисең әле анда. 20 яшь. Мин бит эләктем, миңа бит 55 яшь. 25 миңа. Бу 55 күрми дә, әйме? Яхшы сакланган. Генетика. Әйе, әйе, рәхмәт. Син яшеңне белмичә йөзеңә карап кына әйткән алгымнар. Әйе. Син сынанасын караганда паспорт. Ярый ма паспортым дип. Әйе. Биттеме әле сатың сине? Ботасына халда инде. Гүлназ. Минем юк әле, почти. Нәрсә эшлисең син әле күрсәт. Син бергә җырлыйсың бүген Алмаз кебек. Әйе. Бер яраткан җырыңны. Минем яраткан җырым Нинди җыр ул синең? ул Үзең дә менә солоны башкарып торган. җаным җырыдыр. Җаным җыры. Да. Идея. Шул җыры белән мин быел татар җыры
лауреаты булды. Фестивалінде. Яшьләр. Құтлыйбыз сені менә бірінші тапқыр алтын бар. Яшьләр проекты. Премия лайық болуың белән. Рәхмәт. Үземә ясадым реклама. Һәм җаным. Үзем сине күрдем, җаным, җанашым бул күңелем назлы. Ят ярларга сиздермичә, утта янам бер ялгазым. Әйтерсеңле төнгә күмелгән, синсез үткәргән ул гомерләр. Өмөтемдә син, күңелемдә син, җырларымда син. Җаным, син югалма, мин тартам сиңа. Яратып күреп туялмам, иркәләп гел армам, мин тартам сиңа. Яратып күреп туялмам, күреп туялмам. Ой, рахмәт. Молодец, Фәррин. Рәхмәт. Бірінші алтын барсын һәм сымлысы булмасын. Әйе. Әле бит безнең үзебезнең TMTV каналының премиясы бар. Узган елны беренче тапкыр тапшырган булсалар, бу елны инде 15 апрель көнне дуслар сезгә дә әйтәм. TMTV каналы 5 яшь Алла бирсә. Әйе, рәхмәт. 5 елда юбилейында бездә булсак, Аллага шөкер булыр. Әйбәт булыр. Әйбәт булыр. Нинди җырым белән булырга мөмкин? Белмим инде шул мәхәббәт турындадыр инде. Сагынуымны беләм. Сагынуың майлы. Туган ягымны сагынуың бар. Ну, минем. Мәхәббәтне сагынуың. Мәхәббәтне сагын. Үзең җыр язасыңмы? Әйе. Бу калай. Менә альбомыңда берәр җырың бармы? Бар. Анда аңлай инде. Нәрсә уйлыйсың син? Баян? Баянда теге басяга килеп чыкмый, но баягы әйбәт. Бу ягынан Әйе. торасың. Әки ул теге моңланып утырганда, уйланып утырганда килә бит инде. Шуны көтүк үткәндә Кашан Уйла- китәсеңме ни әле? уйланып, менә шушы мәхәббәт турында җыр килеп чыкты. Кая көтүк Син киткәндә? үзеңдә сүзләр Авылда язасың инде. көйләргә. Бу көй яза. Ки. Башта көйе килеп чыга да инде, мин диктофонга әйтәм да, теге танышрак. Мин әле көтүгә син гармон үстереп Юк, барасың. юк. Баян белән. Көтүгә шыбыркы сөреп чыгабыз. Авылга кайткач инде бу, җәйкене. Аңлашыла, Ялларга туры килсә, Баянны уйнап җибәрәсең, бөтен сыерлар, сары көтүме, сыер көтүме? сыер көтү. Бөтен сыерлар, үгезләр килеп сине ваттырып кул аякларын куеп тыңлыйлар, ятып бер кая китмичә. Берсе бер кая җигерми. Эй, булар җырлап Алмаз җырлый, Җырлап барган булды, бер дә тыңламыйлар. Син Гөлназ? Күптән түгел мин дә үзем көйләр яза башладым. Килде тегеннән, космоста. Әйе, илһам килде. Илһам килде. Әйе. Һәм хәзер яңа җырым Үзең иҗат иткән. чыкты, үзем иҗат иткән, Мирас дип атала. Мин ышанам, шул җыр белән TMTV премиясына алам дип өметләнәм. Космоска Әйе, җибәрә әйе. ой фикерләрне алар кирәйләп кайта инде. Минем әзердисәндә булайын булат. Әзерме? Әйе. Авыр, Аяли. исе, гади, тузыгынан чыгылганды. Әйбәт булганнар. Маңа проба әлбәттә ясарбыз берне кадәр рекламадан соң хәзергә әйдәгез. Кабаттан әйтик, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Шулай ук Кукмара мәрмәр ислекле инновацион савыт сабалар да тәкъдим итә. Анда югары технологик ислек сезнең савыт сабагызны юуны да бик җайлаштыра, бик җиңелләштерә. Менә шундый мәрмәр ислекле. Мин беләм. Күрсәтим әле. Минем өемдә шундай. Бармы? Әйе. Молодец. Нәкъ шундай. Һәм инде монда бик тәмле ризыклар пешереп һәм кыздырып табыла. Һәм игътибар итегез, Кукмара продукциясын алганда, аның төбенә карап, аның оригинал булуын тикшерергә кирәк. Чөнки Кукмара дип менә монда язылмаса, димәк Кукмараныкы түгел, Кукмара дип куелып язылган фирменный логотип булырга тиеш. Тапшырыбызның генераль спонсорына зур рәхмәт белдерәбез. Инде әлеге якты матур иркен аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетенә шулай ук зур рәхмәт. Әйдә әлеге матур якты төрле төсләргә бай эшләмәләрне Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Аш-су бүлмәсенә керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә талкалар да ясыйлар. Барлык спонсорларыбызга чиксез рәхмәтебезне белдерәбез.
Һәм салатығыз әзір деген фикірге келе башладым. Суғына ма? Почти. Бұл бит помидор, суған һәм Чу-чу-чу болады ал. Ачу-чу-чу нәрсе инде бұл. Ачу-чу-чу. Ачу-чу-чу. Үзбәк салаты. Әйе. Үзбәк салаты. Алмасының салаты шояк әзір. Я достар, біз сіздің белән хәзер бір неқадар реклама қарайбыз. Ул вакытта тауыклар пішіп шығардыр деп білемін. Һәм дегустацияға кірішәчәкбіз. Хәзергә TMTV каналында реклама. Тәмлек рәшебездә дегустация сар вакыт килеп җитте. Сигезгә төшерәм. Бүген пешекчеләребез безнең уң якта Алмаз Хасанов булса, сол якта Гөлназ Баталова. Тавык пешерделәр, гарнирга бәрәңге, салатлары помидор, борыч, помидор, суган дип әйтик. Хәзер инде дегустацияны бүген үзем башкарамын. Каршы алыгыз. Дегустатор Булат Байрамов. Димәк, кайсыгыздан башлар икән? Бу яктан Башлайды. Кайсы яктан менә син салатың? Ачичучук. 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 Үзбек салат. Үзбек салаты. Бу бер порцияме бу? Бу бер порция. Порция, ну. Я порция шойда без анага салып карыйк. Яме. Ачичучук янына. Суган сал инде. Әйе, бәрәңге. Бар суганы бар. Так, бәрәңге. Картофель айдахо. Айдахо бәрәңгесе. Моторда ачичучук, айдахо. Тавыгына да берәр исем уйлап табы инде. Chicken. Баллы тавык. Баллы тавык. Һәм баллы тавык. Шундый мотор яңгырый. Баллы тавык. Киттек. Дегустация сарга. Я. Иң беренче, ачыт минтеге шеф побрумагач, ул белә җайны чек. Баян калып карага икәнлегендә, чек ашарга икәнлегендә. Ирләр ярата торган салат инде бу. Шундый тәмле. Искиткеч. Борыч белән теге. Әйе. Ачтымда биреп тора. Каядыр бер җирдә бар бит әле. Картофель по-деревенски диләр. Әйе. Бер читтә торсын. Әгәр дә мудина ашасагыз, аны бөтен ашый алмаячаксыз. Бу миңа да кагаладыр инде багай. Тәмле, йомшак. Biraz ballı tәмдә биреп торганнар, генә бал тәме дә Әйе, сиңгән. әзрәк монда маринад горчица, әзрәкне бал салсагыз да тагын да тәмлерәк булар. Һәм инде тавык ите. Пешкәнме? Искиткеч. Искиткеч башка бер сүзем дә юк. Гөлназ. Теге бизәлештә бик матур, барысы да урында. Барысы тәртиптә. Хәзер чагыштырып карап әйтә алмыйм, чөнки әле Алмазның ризыкларын ашап карамын. Бәлкем Алмазның ризыклары да шәптер шулай, а? Алмазның шөгыль. Үзебезчә, авылча, гади, Әйе, ярар. бәйрәм салаты. Тукта, без әле каймен карап торам монда. Синең бәрәңгеләрең дә пешеп чыккан шулай бит. Әйе. Так, аны айырым башта салатка дегустациясы. Бу салат чынлап та җәйге салат. Исең бармы инде? Мачу-чу-чу дигән берәр. Юк, анда чучуклар юк инде. Тәмле. Җәйге. Рәхәт салат. Әйе. Ике майонез белән дә. Кыш айында җәйге салат искә алдык. Кыш айында майонез ашарга кирәк ди күбрәк. Так, бәрәңге. Кишерне алып карыйкмы? Әйе. Кишер. Һәм менә монда безнең тавык. Тавыкны кишер өчен бәлки мен башка пычак алып карармын, әйме? Тавыкны Алмаз тулайым пешерде, бөтен килеш. Так. Аның кишер торган урыны бар. Менә шул ичен алам, әйме? Так, ботына дегустациясы без хәзер. Ой, бу не күренеп тора пешкәнлеге моның. Бәрәңге. Кишер. Иттек дегустациясы без. Кишер балы тәмле. Һәм пешкән. Айтим. Бәрәңге шулай Җегетләрчә. пешкән. Мин моны алган бит әле. Шулай инде үзеңнең тәрилкәңдә була торып, кешенекесенә үрдәсең әйе, һәр вакыт. Ну, начар гадәт. Һәм тадам, тавык. Алмаз тавык. Алмаз, ömrүдә ничә тапкыр тавык пешергәнең бар? Күп инде ул, һәм шул таптырмыйсың бөтен.
Тамақ пішкен, барысы да орында. Мен алып қалса біраз ғана тәмлеткіштер жетмей кебек менен чектер, нендер тәмлеткіштер. Тәмлеткіштер аз асламадың кебек кетіне ме? Һәм тұзға біраз ғана жеңілірек кебек. Нағырақ қысыларға керек болған маны. Абылай пішіп шыққан. Барысы орында, барысы тәртіпте. Һәм енді менің вердикт деп етері керек қазір мұнда. Пішіп шығу яғынан екі кезінде езіқлары пішіп шыққан, емшақ, бар да анса деп етем тиішінше. Әмінет тәмлеткіштер яғынан келгенде үстінлік гүлназың салатында да бар, мұнда бәрәңгісінде де бар, һәм тауығында да бар. Мына шул тәмлеткіштерді дұрыс қолданғаны үшін болса да, енді гүлназ бүгін меға қалса жеңіп шыға бірінші орынға, ләкин ол үстінлік әлі не зор түгіл. Ол мұндай ғана үстінлік дейре керек. Алмаз, сен шылайық молодец, ири егіт үшін шойттырып әлі тауықны да пішіріп, өзің бейті аны сылап барысында, аны бар-бір ұсталық керек. Бәрәңгісі міне сенің аның файдалы деп етейік, диете бірақ, әгерде майонезі болмаса, бітін еді диетик болар ел. Майонез білән, нормальный, барысы орында. Ләкин, міне тәмлеткіштер, тұз, бұрыш, яғына келгенде, мұнда әлбәтті шексіз үстіндік сенің яқта. Рахмет. Нәтижелер жасалды. Әлі біздің бейте өзі біздің бүләгі бар сізге. Бүләклер? Әйе. Алла. ТМТВ телеканалы. Һәм ТМТВ каналы тәмлі краш тапшыруының генералы спонсоры Кукмара металл заводы заводы. Ашығы сені жамайтына, міне шындай фирменный пакеті де бар әрін ішінде. Пакет. Бұл Гүлназға ғана бола ма енді? Гүлназға. Міне мұнсы бар Гүлназға ғана. Гүлназ сені шын көңілден құтлайым. Тапшыруының спонсорына бүләк сенеке. Мұнсы Гүлназнықы болса, мұнсы Алмазнықы бола шағын, емі? О, мені да бар. Мұнсы бары сенеке. Мұнсы сенеке Гүлназнықы түгіл. Зор рахмет. Аллах рахмет Болат, Мәрмәр ісліктің шындай шәп табалар сізнікі. Ай, шәп. Сізнікі. Енді тамашашыларға тілектеріңіз болса, айтыр сөздеріңіз болса, рахим етегіз. Қысқа шағын анда тау. Менің ең зор тілегім ол сәлемәтлік. Тамашашыларыбызға һәм сезнең якын кешеләргә. Қысқа бек қысқа. Olmaz еді. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тәмле көрәшне караучылар. Башкортстан районы Бүздәк. Башкортстанга айрым зур сәлам Казаннан. Бүздәк районы Келем авылларга зур сәлам. Һәм инде зур рәхмәт сезгә булат безне чакырганыгыз өчен. Һәм инде үзегезне саклагыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бірден болыңыз, бірге болыңыз, мотор етіп яшәгіз. Зор рахмет. Тамам бір қат. Енді келіп жеткен, урын ашқан, шыншылап ашқан яңа айлар білен сізді. Ежатыңызда оңғышлар, жырлар, яңа жырларыңыз болсын, мотор жырларыңыз болсын, мәғінәлі, іштәлікті жырлар болсын. Әлбәттә тамашаштар келсін сіздің концерттарға деген тәкті қылабыз, ғаилә бәхет етіліп, саубыллашабыз бүгінге. Достар, тәмлі яшик, тәмлі ашик, тәмлі көрәшні ТМТВ телеканалынан әрдайым күзәтіп барып. Сау болыңыз! Сау болыңыз!